Казанда танылган табиб Камил Зиятдиновның истәлеге мәңгеләштерелә. Шимбә 10 июль көнне иртәнге сәгать 11-дә мемориаль такта ачу тантанасы була. Истәлек тактасы 18 номерлы шәһәр клиник хастаханәсе диварына урнаштырыла. Әлеге бинада Фидакар Белгеч баш табиб булып эшләгән. 1994 елдан 2007 елга кадәр Камил Зиятдинов Татарстан Республикасы Сәламәтлек саклау министрлыгын җитәкләде. Бу тармак өчен иң катлаулы чор иде. Кыенлыкларга карамастан, ул һөнәри даирәне дә, матди-техник базаны да көчәйтә алды. Аның җитәкчелегендә республикада 300-дән артык яңа сәламәтлек саклау учреждениесе файдалануга тапшырылды. Камил Зиятдинов аналар һәм балалар сәламәтлеген ныгытуга, яман шиш, йөрәк авыруларын дәвалауга аерым игътибар бирде. Буа районында туып үскән Белгеч халыкара дәрәҗәдә дә танылды. Ул 250 фәнни хезмәт авторы. Аның фәнни мирасын хәзер җир шарының төрле почмакларында табиблар куллана. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.